Шаян ТВ тәүлек әйләнәсе эшләүче беренче татар балалар каналы. 2018 елның 12 ноябрендә Рөстәм Миңнеханов хәер фатихасы белән Шаян ТВ эфирга чыкты. Шул көннән башлап Шаян ТВ сайтыда эшли башлады. Сайтта эфирны онлайн карау мөмкинлеге бар. Балалар өчен уен викториналар, тапшырулар һәм мультфильмнар, алып баручылар белән аралашу. Буларның барысы да сайт битләрендә. Шаян ТВ каналын Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә карыйлар. Google Play һәм App Store платформалары аша смартфонга Шаян ТВның мобиль кушымтасын йөкләргә була. Каналның алып баручылары балалар үзләре. Тиктормас, бик кызыксынучан малай Шаян, тәрбияле, үрнәк кыз Биби, Песи баласы Мияу, робот Эд Май каналның төп геройлары. Өйдә, юлда, онлайн режимда Шаян ТВ һәркайда.